Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 21 май җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Бәхетне юлдан эзләмә, белемнән эзлә. 19 май көнне районда фән олимпиадаларында җиңүче укучыларны кытладылар. Районда чәчү кампаниясе тамам. Бу көннәрдә күмә хуҗалыкларда бәрәңге утыртуда финиш сызыгында. Музейлар бүген генә үткән белән тоташтыручы күпер. 18 май халыкара музейлар көне иде. Узган атнада районыбызга Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җабаров 11 район башлыгы килү белән истәлекле булды. Бу хакта без узган чыгарылышта мәгълүматлар ирештергән идек. Алдагы минутларда исә чарадан әзерләнгән тулырак репортаж тәкъдим итәрбез. Семинар киңәшмәдә республиканың Арча, Әтнә, Балтач, Биектау, Кукмара, Лаеш, Мамадыш, Питрәч, Балык бистәсе, Соба, Теләче муниципаль районнары башлыклары һәм урынбасарлары, районнарның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек җирле үзидарә җитәкчеләре, кооператорлар, фермерлар катнашты. Киңәшмә башланыр алдыннан алар 6 төркемгә бүленеп, берничә объектта булды. Хәзерге вакытта районыбызның территориясе 9800 гектарны тәшкил итә. Семинар киңәшмә Соба индустриаль паркында башланып китте. Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре Советы ассоциациясе рәисе Әгъзам Губайдуллин район башлыкларын Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов озатып йөрде. Җилләткечләр җитештерүче завод территориясендә махсус күргәзмә тәкъдим ителгән. Индустриаль паркта барлыгы 11 резидент эшли. Бу эшен робот техникалар алыштыра башлаган чорда яшибез. Биредә бу мәсьәлә буенча яңалыкка омтылып хезмәт куялар. Резина техник эшләнмәләр, этләр өчен махсус киптереп җитештерелүче азыкның кайнар цинклаштыру линиясының районда конкурентлары юк. Иң эре резидент иген моноазык җитештерү кооперативы. Мөгезле эре тирлек нәтиҗәле үсеш алсын өчен туклануның баланслы булуы мөһим. Бу уңайдан салам, кипкән үлән, төрле концентрат һәм минераль өстәлмәләрне кушып тулы рационлы азыкның нәтиҗәлелеген өйрәнү аерым кызыксыну уята. Сәгатенә 50-60 тонна әзер малакорм чыгара алачак. Линия килгәндә безнең линия полностью автоматизированный. Конструктив катнашасы үзәге 6 төрле элементтан тора. Җиһазлар Испаниянең Татома фирмасыннан кайтартылган. Инвестицияның тулаем күләме 160 миллион сумны тәшкил итә. Биредә 70 кеше эш урыны белән тәэмин ителәчәк. Делегация җаваплыгы шикләнгән Соба җәмгыятенең катнаш азык җитештерү цехында да булып, мондагы эшчәнлек өстенлекле яклары белән танышты. Соба районының иң борынгы авыллары берсе ул Сатыш авылы. Кунаклар булган Сатыш авылы мәдрәсәсе Рәсәйдәге борынгы мәдрәсәләрнең берсе булып санала. Эшчәнлеген 18 гасыр уртасыннан башлый. 19-20 гасыр башында ул Рәсәйдәге иң зур авыл мәдрәсәсен тәшкил итә. 2018 елда мәдрәсә бинасы төзекләндерелеп, мәдрәсәгә багышланган музей булып эшли башлады. Музейда иң кызыксындырганы мультимедияле технологияләр. Соба районының интерактив картасында бөтен авыл хакында кыскача мәгълүмат, авылларның мәчет фотолары һәм күренеше белән танышырга була. Изге Мәккә шәһәреннән турыдан-туры эфирда үзенә җәлеп итә. Сәләтле балалар мәктәбенең үзенчәлекле урыннарының берсе әлифба тарихы дивары. Аның эшләнеше хакында район башлыгы Рәис Миннеханов сөйләде. Биредә кунаклар Мозаика студиясы һәм Хәрби диңгез флоты музеенда да булды. Байлар Сабасының Соба арена спорт мәктәбендә 34 төркемдә 449 кеше исәпләнә. Алар белән 10 тренер шөгыльләнә. Биредә даими рәвештә теннис, бадминтон, шахмат, шашка, фехтование спортның башка төрләре буенча бәйгеләр ел дәвамында оештырылып тора. 2020 елда 19 район, 8 республика, 3 Россия күләм ярышлар үтте. 5 ел үтә, 10 ел үтә булган бар. Менә күзгә карап үзгәрә. Иң дә сөенечлесе шул, менә бу промзонны карадык бу көндә. Бу битендә Собаның киләчәге дигән сүз. Шунда менә заводлар, фабрикалар, шурыннары булгач, инде менә шәһәр, как шәһәр инде. Шәһәр исеме бирә кирәк инде. Соба. Бу дөресте инде басалык туган. Бу шәһәр инде. Мин инде бу районда туган, бу районда күп еллар эшләдем. Күзгә күреп, әнә үтелеп күзгә күреп үзгәрде. Ахыр елларда бигрәк тә моның алар Собалылар бик алга карап эшли беләләр. Мин уйлыйм, булар бөтен объектларны да 20 ел алга карап эшләнгән объектлар. Әле моның җимешләрен 20 елдан соң күрербез.
Бу горурланып сөйләрлек объектларның берничәсе генә. Алар белән танышканнан соң хакимият башлыклары, аларның урынбасарлары, районнарның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек җирле үзидарә җитәкчеләре, кооператорлар, фермерлар түгәрәк өстәл артына җыелды. Авылда эшмәкәрлекне үстерү мәсьәләләренә багышланган киңәшмәдә Умырзая кооперативы җитәкчесе Рамил Гарипов ит җитештерү, аны реализацияләү кыенлыклар һәм уңай яклар хакында сөйләде. Кызыксынучыларның сорауларына җавап бирде. Күйек авыл хуҗалыгы кооперативы җитәкчесе Нияз Хурамшин берничә ел Виктория җиләге үстереп халыкка тәкъдим итә. Аның чыгышы да сорау-җавап рәвешендә барды. Бу көндә 10 гектар, минаннан менә җир җиләген аннан артык үстереп булып уйламыйм. Может 15 гектар итермен, кеше табу авыр. Менә 1 гектарны җыярга 30 кеше кирәк инде кимендә. Хәзер менә 10 гектар булса 300 кеше. Көнгә күпме түлисез? Көнгә җыйганнан түлибез. Объемный массовый вакытында 15 сум. Әгәр дә әзәя башлый икән, 1 килодан, без килодан түлибез инде. Монда җәйкеле бөтен яқыры авыллар шунда эшләр инде. Ул кешеләр белән булмый, бала чагаларны басам инде. Шулай җитә. Bir ay ремонтный соклар булмаса, ремонтный соклар булсалар күзгә кабила. Менә 2 ел опыт бар, ремонтлаулар бездә эшеп чыга, авыррак. Авыл җирендәге эшмәкәрләрне борчыган сораулар шактый. Соңрак алар Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашындагы пленар өлештә яңгырады. Югарыдагы җитәкчеләрне собалылар ачык йөз, бай күргәзмә, мул табыннар белән каршы алды. Лесхоз урман хуҗалыгы майданчыгы белән танышканнан соң Фәрит Мөхәммәтшин эшмәкәр Рифкат Шафиков ясаган үзенчәлекле урын, поезд вагоны белән танышты. Айдар Мәүлитовның тимердән бизәкләп ясалган эшләнмәләре дә зур кызыксыну уятты. Бу көндә район эшмәкәрләре җитештерүчеләрнең товарлары тәкъдим ителгән 40-ка якын күргәзмә майданчыгы гөрләде. Республикада күп санда федераль һәм республика дәүләт программалары гамәлгә ашырыла. Фермерларга грант ярдәме күрсәтелә. Авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативларына ярдәм итү программасы эшли. Бу өлкәдәге яңалыклар, өлгереш ягыннан артта калучы районнар һәм башка мәсьәләләр хакында пленар өлештә фикер алыштылар. Аларга җиткердек яңа мөмкинлекләр, яңа программалар, нинди программалар белән файдаланып була быел. Менә нәтиҗәле очрашу, сөйләшү һәм инде мин азактан елның үзенчәлеген әйтмичә китә алмадым. Алда тора торган сайлаулар, Дәүләт Думасы депутатларын, алда тора торган халыкара саны алу, алар борчый торган мәсьәләләр һәм ковид мәсьәләләре ул бер кая да китмәде. Менә авылда яшәүче, эшләп ятучы, ялда булган кешеләргә бу ковидтан сакланып, моторны иттереп яшәвен дәвам итәргә дигән нәтиҗәле сөйләшү булды. Соба районы авыл хуҗалыгы өлкәсе буенча республика күләмендә алдынгы рәттә. Аеруча кийек һәм каймак кооперативлары соңгы елларда яхшы күрсәткечләргә ирешкән. В кооперативе «Каймак» Сабинского района занимается переработкой молока. После получения гранта 12 миллионов рублей количество членов выросло с 5 до 184. Денежная выручка с 2 миллионов до 44 миллионов рублей. Количество работников с 5 до 15. Закупочная цена на молоко увеличилась с 19 до 25 рублей, что резко повысило доходы членов кооператива и желание работать. Член кооператива Хадиев Ильнар увеличил число коров на своем подворье с 6 до 13. Денежная выручка с 649 тысяч до 1 700 000 рублей. Чарада Татарстан Республикасы авыл җирлекләре арасында ел сайын уздырыла торган республика конкурсында җиңүчеләр дә бүләкләнде. Безнең районнан Татарстан Республикасы Дәүләт Советы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы дипломына иң яхшы крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе исемен алган Рузилә Фархуллина, иң яхшы авыл кулланучылар кооперативы рәисе дип танылган Шәүкәт Гайнетдинов лаек булды. Район башлыгы Рәис Миннехановка авыл хуҗалыгын үстерүгә керткән өлеше өчен Терентий Мальцев медале тапшырылды. Бу атнада Ямли Соба яр буенда районыбыз мәктәпләренең фән олимпиадаларында җиңү яулаган укучыларын, укытучыларын, әти-әниләрен бүләкләү тантанасы булды. Аеруча шунысы сөенечле, олимпиадаларның республика этабында җиңү яулаучы укучылар саны арта бара. Быел бөтен Россия этабында җиңү яулаган, призер булган укучыларыбызның саны исә 11, халыкара олимпиадада 5 укучы җиңүгә ирешкән. Фән олимпиадаларына әзерләнү укытучыдан бик күп көч, вакыт таләп итә. Аларда катнашуга әзерлекне ел буе дәвам итә дип әйтергә мөмкин. Быел районыбыз укучылары фән олимпиадаларының республика этабында 16 җиңү, 82 призы урын яулаганнар.
Бүтін Россия этабында ise 2 жеңу, 9 призы урын бар. 2010 жылдан ибары 8 укушы республика күләмендә урын алган булса, хәзер аларның саны елдан-ел арта бара. Емле Саба яр буенда үткән бәйрәмдә җиңүче укучыларны Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов бүләкләде. Ул нәтиҗәләрнең елдан-ел яхшыра баруына сөенечен белдереп, укучыларга, укытучыларга, әти-әниләргә рәхмәт белдерде. Республика Россия алдында Саба районы даны артып бара. Ул шушы сезнең тырышлыгыгыз. Аны менә инде 10 елны безнең 10 елдан соң шундый нәтиҗәләр булыр дип әйтсә, беркем дә ышанмасы. Инде Россия күләмендә дә безнең менә җиңүчеләребез бар, һәм призерларыбыз бар. Алар 11 әйтелеп китте. Һәм инде аларны тәбрикләп китәрбез. Менә шундый зуңлышлар белән һәм омтылышлар белән мен уйлыйм, тагын 5 елдан алар 200 дә булыр, 300 дә булыр. Нишләп булмаска тиеш? Сез булдырасыз. Һәм инде минем әйтәсем килә, үзара әле ак көннәш дигән әйбер бар. Нишләп ул булдырды икән, мин булдыра алмыйм дигән әйбер бар бит. Һәм инде яңадан әйтәм, иң зур байлыгы аларның киләчәктә тормышында ул белем. Аның игелеге булсын. Һәм инде минем иң зур теләгем бөтенегезгә исәнлек, саулык. Һәм инде булганның игелеген күреп, әти-әниләрне хөрмәт итеп, укытучыларны да шулай ук ömür буе. Аның ömür узган сайын алар хөрмәткә лаек. Инде мин үземнән шәп әйтәм, инде ул кайсы укытучылар бик таләпне каты куялар, укыган вакытта инде бик яратып та бетермисең. Ну бүгенге көндә аннан якын кеше юк. Ул тормыш шулайдыр инде ул. Һәм инде яңадан әйтәсем килә укытучыларыбызга, молодцысыз. Шу балалар белән, әти-әниләр белән шундый зур уңышлар булуы. Бу сезнең бердәмлегегез. Рәхмәт сезгә бөтенегезгә дә. Ел дәвамында барган тырыш хезмәтнең матур нәтиҗәләрен, башкаларның да бәяләвен күрү һәркем өчен сөенечле. Кибеш урта мәктәбенең район этабында 8 җиңү, 19 призы урыны бар. Республика этабында исә 1 җиңү һәм 6 призы урын алуга ирешкәннәр. Район мәктәпләре арасында олимпиада нәтиҗәләре буенча алар 1нче урында. Укытучы өчен иң зур бәйрәм инде ул укучыларның уңышларын күрү. Аларның инде менә шушы олимпиадаларда, конкурсларда, ОГЭ-ларда алган уңышлары безнең укытучыларның уңышлары дип саныйсым килә. Һәм бу уку елы безнең Олы Кибеш урта мәктәбе өчен бик тә уңышлы ел булды дип әйтәсем килә. Фән олимпиадаларында безнең инде 27 муниципаль этапта һәм 7 республика этабында призлы урыннарыбыз булды. Республика этабында 1 җиңүчебез һәм 6 призерыбыз бар. Монда инде иң әйтеп китәсем килә инде укытучыл иң элек укытучыларның уңышлары дип һәм менә шушы икенчедән укучыларыбызның да чынлап та инде тырыш булулары, тырышлыклары, әти-әниләребезнең һәр вакыт ярдәм итеп торулары шушы нәтиҗәләребездер дип әйтәсем килә. Ел дәвамында укучыларыбыз бик тырышып әзерләнәләр дип әйтәсем килә. Һәм менә шушы тырышлыкларының нәтиҗәсе инде бүгенге бәйрәмгә килгәч менә без инде бигрәк тә менә шушы бәйрәм тантанасында мәктәбебезнең 1нче урынны алуын белдек инде. Һәм бу инде безнең коллективыбыз өчен бик зур уңыш. Бәйрәмдә укучылар үзләренең тырышлыклары бәяләнүенә күреп сөендиләр. Күп кенә укучылар берничә фәннән уңышка ирешкәннәр. Мин әдәбияттан бу ел 1нче урын алдым. Минем марча кадәр олимпиадаларга йөргәнем бар, ләкин урыннар алганым юк иде. Я интересуюсь родным языком, биологией, химией. По родному языку Галя Ахметова Гузаля Наилевна, по биологии Исаева Алена Николаевна, по химии Трофимова Галина Юрьевна. По биологии я занимала места, 3 места, там 2 места. По родному языку я ездила на олимпиады республиканские. Там 2018 года я была победителем республики. И в этом году тоже 1 место заняла в районе. Иң яхшы нәтиҗәләргә ирешкән укучыларның берсе Баязит Дәүләтов. Ул Тимершик урта мәктәбенең 9нчы сыйныфында белем ала. Ул район этабында сәнгать, география, тарих, җәмгыять белеме, биология, геология, химия фәннәреннән җиңүче, туган тел, хукук белеме фәннәреннән призер булды. Республикада туган тел, Бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында сәнгать фәннән җиңүче, география, тарих фәннәреннән призер. Путь к Олимпу республика олимпиадасында химия фәненнән призер. Баязитның иң зур җиңүе исә сәнгать фәне буенча Бөтен Россия олимпиадасында призер булуы.
Әлеге фәннән алар укытучысы Айгөл Фәлванова белән бергәләшеп әзерләнгәннәр. Ул укучысы Баязитка алга табада бик зур өметләр баглый. Без укучым Давлетов Баязит белән йомгаклау этабында җиңү яуладык. Укучым бик тырыш, бик сәләтле. Аның һәр вакытта да үзенең төгәл фикере булды. Мин укучыма чын күңелемнән рәхмәтлемен. Һәм аңа инде алдагы көннәрендә югары уку йортларына кирип зур кеше булуын телим. Сәламәтлек телим. Алда аның үрләре бик күп булсын иде, уңышлары бик зур булсын иде. Шын күңелдән аны уңышлары белән котлыйм. Укучыга өйрәткәнче укытучы үзе белемле булырга тиеш бит инде. Шуңа күрә без инде мин үз өстемдә бик нык эшләдем. Библиотекаларда утырырга туры килде. Милли библиотекаларга барырга туры килде. Аннан соң инде шушы район библиотекасына без юл тоттык. Интернетта мәгълүматлар һәм бик күп китаплар укырга туры килде. Шушы алган белемнәребез инде Аллага шөкер уңышларга ирешергә ярдәм иттеләр. Алдагы көннәрдә дәген уңышларыбыз күбрәк булсын иде, шуны телибез. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе укучылары исә быел фән олимпиадаларының бөтен Россия этабында да аеруча зур уңышларга ирештеләр. Hukuk fəni, texnologiya, turmuş iminligi negizləri, fizik kultura fənləri boyunca җиңүчеләре һәм призерлары бар. Fizik kultura fənindən уңышка ирешкән укучылар аеруча күп. Аларның укытучылары Ленар Вафин. Фән олимпиадаларында җиңүләр, призы урыннар саны буенча Килдебәк, Мишән, Тимершык, Сабабаш, Кибәше, сәләтле балалар мәктәпләре иң яхшылар дип табылды. Шәмәрдән газ үткәргечләр линия производства идарәсе ел сайын иң тырыш укучыларга үзләренең бүләкләрен тапшыра. Быел да аның җитәкчесе Илшат Гатауллин, Шәмәрдән лицее укучылары Рамин Степанов, Азалия Шәрипова, Сирина Хакимҗанованы бүләкләде. Бәйрәмдә төрле бәйгеләрдә катнашып җиңү яулаган укучылар да бүләкләнде. Ел укучысы 2021 Елның яшь укытучысы бәйгесе җиңүчеләренә бүләкләр тапшырылды. Шулай ук тәрбия өлкәсендә хезмәт куйган педагоглар, балалар бакчасы тәрбиячеләре, директор урынбасарлары арасында барган бәйге җиңүчеләре дә сәхнәгә күтәрелде. Узган атнада Соба гимназиясында гаилә һәм мәктәп дип аталган район күләм ата-аналар форумы узды. Теманы журналист Әлфия Мөбәрәкова әзерләгән сюжет дәвам итә. Соба гимназиясында гаилә һәм мәктәп дип аталган район күләм ата-аналар форумы булып узды. ГТО нормаларын гаиләләре белән бергә үтәүчеләр алдан ук килеп спорт залында мәш киләләр. Араларында таныш йөзләр. Кайбер гаиләләрне без районда үткән төрле спорт ярышларында еш очратабыз. Байлар сабасыннан Альбина һәм Рафаил Латиповлар, уллары Зиннәт һәм кызлары Язилә белән бергә килгәннәр. Балалар яшьтән үк спортны үз итә. Ә хәзер алар белән сөйләшеп алыйк. Бүтән шундый ярышларда катнашып барабыз. Шакыраш каршы килгән юк. Сөенеп катнашабыз. Балалар белән дә таныштырыгыз әле. Зиннәт белән Язилә нинди спорт төрен үз итәләр? Зиннәт элек башта хоккейга йөрде. Хәзер инде җитте микән инде үзе беләләр. Волейболга күчте. 10нчы класста укый, гимназиядә. Калганнарны дагы үз җае белән йөри инде. Основной волейболга йөри инде. Гаиләне һәм тәртипле булганда һәр нәрсәгә күңел үсә. Исмәгыйловлар 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Тырыш, эшчән гаилә спортта да сынатмый. Сез җегетләр нәрсә белән шөгыльләнәсез? Спорт белән. Спортның кайсы төрләре сезгә бик ошый? Биатлон, көрәш, йөгерү. Миндәге биатлон, көрәш, йөгерү белән Татарстанда беренче урын алдым. Көрәш буенча Без сине кайнар котлыйбыз. Ә бүгенге той ярышларында ничегрәк соң уңышлар? Булай караганда әзрәк яхшы, әзрәк юк. Гаилә беренче чиракта инде беренче караганда үрнәк булырга тиеш гаилә бүтән кешеләргә. Гаиләдә тату яшәп, үрнәк күрсәтеп кешеләргә яшәргә кирәк дип уйлыйм инде. Гимназияның киң мәйданына милләтләр дуслыгын чагылдырган зур күргәзмә оештырылган. Монда инде гимназиядә укучы төрле милләт балаларын күреп, аларның үз телләрендә җырлары башкаруын, шигырьләр сөйләвен күреп, күңел сөенә. Шунда ук мастер-класслар үтә. Күмәк җыр, рәсем ясау, бию буенча беренче күнекмәләр бирелә. Аннары форум актлар залына күчте.
Гимназиядә ата-аналарны һәм балаларны туплау, алар арасында үзара аңлашу һәм таныш булдыру буенча нинди эш алып барыласың. Бу турыда директор Айнур Нургали улы Шаймарданов чыгышын бик күпләр кызыксынып тыңлады. Аннары сәхнәгә Татарстан Республикасында туган телләр һәм милләтләр бердәмлеге елы кысаларында үткәрелгән ГТО нормативларын гаилә белән бергәләп, без бергә республика конкурсының муниципаль этабында җиңүчеләр күтәрелде. Иҗади гаилә номинациясында җиңү яулаган Байлар сабасыннан Ярмөхәммәтовлар, Яблаштаудан Әхмәтовлар, Шәмәрдәннән Сергеевларның чыгышларын көчле кулчабуларга күмделәр. Форум күмәкләшеп туган тел җырын җырлап тамамланды. Район буенча бөртеклеләрне язгы чәчү эшләре нәтиҗәле азагына якынашты. Бу көннәрдә күмә хуҗалыкларда бәрәңге утыртуда финиш сызыгында. Безнең иҗат төркеме Шытсуда булып, икенче икмәкне чәчү эшләрен төшереп кайтты. Хәбәргә күз салыйк. Күктән кояш кыздыра, басу өстендә җил тузан туздыра. Шытсу хуҗалыгы игенчеләре һава торышының менә шундый киренкелекләрен киртә итеп алмыйча, алга карап, буразнасын сызып, бәрәңге чәчә. Мондый кызу торган көннәрдә бу эшләрне башкару бермә-бер авыр. Ләкин язның бер көне елны туйдыра дигән халкыбыз чәчү вакытында һәр көн ашыктыра. Бәрәңге эше оешкан төстә бара. Эшне башлап җибәрдек тырмалау белән. Тырмалаганнан соң 2 ситнердан аммиачный селитра кірттік. Amazon агрегаты белән 2 ситнердан диамофоска ашламасы кірттік. Аннан соң күлтиләнелде. Хәзер бәрәңге утырту алдыннан ана күреп торасыз фреза йөри. 12-21-гә тагылган туфрак ясыйбыз. И бәрәңге утыртып барабыз инде. Технология шундыйрак. Әйе, бәрәңге утырту дигәндә җир сукаланып, орлык салу белән генә шикләнми эш. Агроном билгеләвенчә, башта туфракта 8 төрле операция башкарыла. Аннары гына тыныч күңел белән симәнә бәрәңгеләре күмелә. Шытсу хуҗалыгы икенче икмәкне 30 гектарда игә. Аның 20-сен Наташа, калган 20 гектарын Зикура сорты тәшкил итә. Икесе дә сыналган. Районга элита сортлар буларак кайтып, Тимошык, Мишән җирлегендә үстерелеп таратылган. Бәрәңгеләр узган елдан чәчелә башлады. Бу сортлар яхшы сортлар, кышын бик яхшы сакландылар подвалда. Тәмле сортлар инде. Икенче икмәкне чәчү эшендә тулы бер команда эшли. Хезмәтне оештыруда эшче көчләр дә җитешә. Техникаларда бар куәтенә җигелгән. Иң мөһиме, ватылулар гына булмасын ди механизатор Йосыф Галимов. Биредә ул иң озак эшләгән тәҗрибәле хезмәткәр. Эш стажы дәвамында 7 техника иярләгән. Тракторда 38 ел эшлим инде. Апрельнең 25-ннән чәчүдә башта бөртеклеләр чәчтек инде. Хәзер бәрәңге утыртабыз. Бәрәңге басы 30 гектар җир инде. Игорь Филиппов хуҗалыкта әле беренче айларын гына эшли. Моңа кадәр Санкт-Петербург шәһәрендә яшәгән ир гаиләсе белән авылга кайтып төпләнә. Җир эшен бик яратам ди. Хезмәттәшләренә карата да ихтирамы зур. Үзен дә биредә бик тиз үз иткәннәр. Мне нравится. Знаете, работы не боюсь, практически не боюсь, потому что уж, говорю, кем только я не работал, приходилось даже и дворником работать. Дворником, поваром работал, в рекламном агентстве работал. Но это все не факт. Факт в том, что жить нужно все-таки, как раньше говорил, на земле. Потому что на земле много что можно построить, много что можно сделать. Вот. Насчет коллектива хочу сказать. Нормальный коллектив, хороший коллектив. Ребята добрые. Работаем мы с 6 до 6 часов. В общем, замечательно. Мне нравится работа в колхозе. Эше барның ашы бар дигәндәй, басуда ашау иң көтелгән мизгелләр. Шофер Фәнил Нуриәхмәтов белән пешекче Рәсилә Гәрәева сәгате җитү белән кырдагыларга ашау алып киләләр. Машина фургоны ашау өчен тулысынча җайлаштырылган. Кул юарга сулары да көйләгән, тезелешеп утырырга өстәлләр дә куелган. Мондый эсседә күләгә урында тамак ялгау үзе бер ял. Игенчеләр исә ял арасында да эшләре, һава торышлары турында сөйләшәләр. Җиргә дым кирәк. Орлыкларның вакытында һәм тигез тишелеше өчен яңгырлар булу бик мөһим. Корылык бәрәңгегә пакага зыян салмый. Безне Самара вәкиле килеп өйрәткән, бәрәңге үз дымы белән тишелеп чыгып, 5-10 сантиметр хәллек үскәндә стресс кичерми диләр инде. Үзенең дымын үзеннән итеп, аннан соң уже явым-төшемләр кирәк дигән булалар инде. Дальше үзенең вегетациясын
нетерге, продолжать инде. Чтоб нормально үссен, стресслар кешірмәсен. Но хәзерге моментта җирдә құры, дым юк. Основной зерновойлар стресс кешерәләр. Явым-төшемнәр кирәк инде. Иген эшендә яңгырлар булмау үз артыннан башка бәләләрне дә ияртә. Агроном сүзләренчә, хәзер менә корткыч бүҗәкләр баш калкыткан. Алар яңа тишелеп килүче уҗымнарга һөҗүм итә. Уңыш югалтуга юл куярга ярамый. Галстуклы еллар күңел түрендә. Быел үткәннәрнең якты хатирәсе булып күңелдә калган пионер оешмасы төзелүгә 99 ел тулды. Районыбызда әлеге датага багышлап уздырылган чарадан Диләрә Җаббарова хәбәре. Барабаннар кагып һәм быргы тавышларына кушылып, тантаналы төстә пионер җыеннарына керү мизгелләре матур хатирә булып күпләребезнең күңел түрендә саклана. Бүгенге көндә пионер исеме кулланышта булмаса да, аларның эшләрен дәвам итүчеләр бар. Орташ авылы янындагы аланга балалар хәрәкәтенең иң актив әгъзалары җыелган иде. Уку елы дәвамында без сезнең белән бик күп кенә бәйгеләрдә катнаштык, бик күп кенә уңышларга ирештек. Ул инде район күләмендә үткән чараларда, республика күләмендә үткән һәм гомумән бөтен Россия фестивальләрендә шулай ук инде үзегезнең эшләрегезне тәкъдим итеп, сез инде матур гына уңышларга ирештегез. Бүген инде әлбәттә без сезне билгеләп китәрбез. Барабаннар сборга дәшә конкурсына 22 эш кабул ителгән. Бәйрәм тантанасы җиңүчеләр чыгышы белән үрелеп барды. Бүген барабан играют фестивалендә катнаштым. 2нче урын алдым. Мине бүген 2нче урын белән бөтен кешеләр кутладылар. Мин башкардым җыр Бескозырка белая. Балаларны үзе артыннан ияртә алучы, эшенә җаны тәне белән бирелгән кеше генә педагог оештыручы була ала. Педагогика өлкәсендә 31 ел хезмәт куючы Чулпан Хайруллина шундыйлардан. Безнең мәктәптә Шишмәкәй балалар берлеге эшли. Һәм мин инде шушында үземнең укучыларымны, иң актив укучыларымны алып килдем. Менә безгә инде бүген табигать та шундый матур, көн табигать кочагында үтә безнең бу бәйрәм ел саен инде. Безнең инде балалар белән бергә барыбыз да шат, көләш. Без бик рәхмәтле район оештыручыларына инде алга таба да менә шушындый бәйрәмнәрне оештырсыннар иде. Без бик рәхмәтле. Пионер җырлары конкурсында беренче урынны Шикшер төп мәктәбе активистлары яулаган. Без Шикшер мәктәбе активистлары төрле үткәрелгән чараларда һәм конкурсларда катнашабыз. Аларны үзебез оештырабыз. Менә бүген дә без кызыклы чарага килдек. Безгә монда бик ошый, бик күңелле. Эшчәнлекләрен видеороликлар аша яктыртуда Измә, Олы Кибәче, Завод Нырты урта мәктәпләренең балалар оешмалары җиңүче булган. Иң актив балалар оешмасы исеменә Килдебәк, Лисхоз, Яулашта урта мәктәпләре, Соба гимназиясе, Шәбәрдән лицейның активистлары лаек. Бәйрәмдә остазлар да бүләкләнде. Безнең инде Соба районында 21 мәктәптә күп кенә балалар оешмалары эшләп килә. Мәсәлән, Татарстан варислары бу инде алар үзләренә варислар һәм истабарларны берләштерәләр. Шулай ук Россия укучылар хәрәкәте безнең инде күп мәктәпләрдә эшли башлады, актив кына эшли башладык. Бу хәрәкәт буенча инде күп кенә инде нәтиҗәләргә ирештек. Шушы юнәлеш буенча Россия укучылар хәрәкәтенең берничә юнәлеш буенча эшли. Менә аның военно-патриотический юнәлешендә юнармиялар безнең инде һәр мәктәптә дә юнармия отрядлары алар инде яхшы гына эшләп киләләр, төрле дәрәҗәдәге урыннар алалар. Бу бәйрәмдә инде укучылар инде бер-берсе белән аралашалар, үзләренең эш нәтиҗәләре белән уртаклашалар бер-берсе белән. Һәм инде киләчәккә менә алдагы уку елына планнар төзелеп инде тагын да яхшырак эшләрбез дип, алар инде җәйгә инде менә уку елы тәмамлангач инде җәйге эшләргә керешәчәкләр. Дуслык түгәрәгендә пионер җырлары башкару күңелләрне берләштерде. Слет флешмоб белән тәмамланды.
18 май Халыкара музейлар көне ул 1977 елдан башлап билгеләп үтелә. 1978 елдан башлап Халыкара музейлар көне 150дән артык илдә искә алына башлый. Музейлар аша җәмгыять үзенең тарихи мәдәни мираска мөнәсәбәтен белдерә дип санала. Мәдәни һәм рухи мәдәният һәйкәлләрен җыеп һәм саклап, музейлар зур фәнни агарту һәм белем бирү тәрбияләү эшләрен башкара. Соба районында барлыгы 3 ире музей исәпләнә. Китапханә, мәдәният йортлары, мәктәп каршында эшләп килүче музейлар да бар. Соңгысының саны буенча Шәмәрдән лицейна тиңнәр юк. Биредә 5 төрле музей булдырылган. Мәгълүмат һәм экспонатларга иң бае Туган якны өйрәнү музее. Биредә елның үзенчәлеген искә алып, туган телләргә багышланган почмак та булдырылган. Бу хезмәтләре белән алар район күләмендә үткән иң яхшы милли почмак конкурсында катнашып, җиңү яулады. Безнең музей 1976 елда ачылды. Аның иң беренче җитәкчесе Хәмзин Шәүкәт Әнвәр улы булган. Безнең укучыбыз Иванов Алексей Миша елгасы ярында мамонт казык тышы тапкан. Ул безнең беренче экспонат булган. Безнең музейда 5 экспозиция бар. Ул татар милли почмак, лицей тарихы, беренче тимер юлчылар, нумизматика һәм ветеран сугышларына багышланган почмак. Бүгенге көндә безнең музейда 800гә якын экспонат бар. Мөхәммәд Мәхдиев исемендәге әдәби музей 2005 елда ачылган. Монда язучы галим хакында материаллар, аның китаплары, стендлар, фотолар бар. Җитәкчесе Гөлсирә Мулласалихова сөйләү буенча, иң кадерле экспонат Әнисе Биби Рабига апа китаплары. Язучының каләме, кул язмалары, шәҗәрәсе дә биредә саклана. Бераз соңрак 2008 елда патриотик тәрбия бирү максаты белән хәрби музей оештырыла. Аның белән Зилюс Валиуллин җитәкчелек итә. Уникаль экспонат дип фронттан кайткан немец каскасы, планшет, сапер көрәкләрен атарга мөмкин. Ветеран спортсмен Мендель Валиуллинның бюсты да биредә саклана. Аны укучысы Кадим Җәмитов иҗат иткән. Шәмәрдән лицейында директорлары Илшат Шамилов тырышлыгы белән укытучыларга багышланган музей да ачылды. Ул мәктәп тарихы, озак еллар дәвамында белем һәм тәрбия биргән укытучыларга багышланган. Биредә барлыгы 150ләп укытучы белән танышырга мөмкин. Иң үзенчәлеклесе Пионерия виртуаль музее. Монда совет халкы күңелендә якты эз калдырган оешма белән бәйле барлык чаралар урнаштырылып барыла. Теләге булган һәркем комсомол, пионерия оешмалары турындагы фотолар, атрибутлар белән бүлешә, истәлекләр уртаклаша. Хәзергә төркемдә 131 кеше. Еллар үткән саен пионер, комсомол булганнарның хатирәсе яңарагына. Киләчәктә аның саны тагын да артыр дип ышанабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Иртәгә районыбыз мәктәпләрендә соңгы кыңгырау бәйрәме булачак. Без укучыларга иң изге теләкләребезне ирештерәбез. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын дип, без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.